Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Без бүтән дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребез өчен халкыбыз тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны җиткерәбез. Бүген безнең программада Гасыр яшьтәше сәхифәсендә Хәдичә Шәйдуллина. Bir кашанда уйламадым мен җизгә итәрем дип. Бу Аллаһ Тәгалә биргән гомер. Шуңа үзенекен җалгарга кирәк. Оренбургта минем туган ягым төбәк тарихын өйрәнүче балалар бәйгесе узды. Бик кызыклы эшләр килде. Икенче елда дәвам итәргә теләк бик зур. Татар моңа Түбән Камада. Тапшыруыбыз ахырында ТССРга 100 ел сәхифәсе. Шушы көннәрдә төшерү төркемебез Ерак Көнчыгыш федераль бүлгесенә юл алды. Анда әлеге җирлектә эшләүче татар иҗтимагый оешмалары активистларының Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиев белән очрашуы көтелә. Шундый ук чаралар әле Урал, Себер, Үзәк, Төньяк Көнбатыш, Идел буе, Көньяк һәм Төньяк Кавказ федераль бүлгеләрендә дә үтәчәк. Без аларның һәрберсен яктыртып барачакбыз. Сәфәрдән булган беренче сюжетларны сез инде киләсе атна башыннан ук күрә алачаксыз. Гасыр яшьтәше, әйтергә генә җиңел, ә уйлап карасаң, бер гасыр, 100 ел, 100 яшь. Татарлар тапшыруы Татарстанда яшәүче 100 яшьлек әби-бабайларыбыз турында репортажлар төшерә. Билгеле, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезнең ярдәм белән безгә шылтыратыгыз, хатлар юллагыз. Сезнең якыннарыгыз белән аралашып, республикабыз язмышын барларбыз. Бүген исә Азнакай районына юл тотабыз. Биредә без сезне Хәдичә Сәләхетдин кызы Шәйдуллина белән таныштырырбыз. Ел бик күп инде, бик зур юбилей. Бик күп инде. Бик күп. Менә шундый шаян, шибәр 100 яшьлек ак әби хакында сөйләрбез без бу язмада. Аңынчы юлбашы. Казаннан иң ерак, әмма иң данлыклы районнарның берсе, Татарстанның иң биек ноктасы Чатыр таулы Азнакай. Гади бер көн, һәркем үз эше белән мәшгуль. Дөрес, Шәйдуллиннарда юбилейга әзерлек бара. Без кайсы районга барсак та җитәкчелекнең хәлен белеп, эш планы белән танышып чыгарга күнеккән. 2020 ел башы без зур вакыйгалар алдында. Шуларның берсе бөек җиңүнең 75 еллыгы. Бүгенге көндә менә 24 ветераныбыз, исән-сау сугышта катнашкан ветераннарыбыз, шулай ук инде тыл хезмәткәрләре, сугыш чоры балалары, аларга игътибар кирәк. Аларга килеп сөйләшергә кирәк, матур итеп аралашырга кирәк. Әйе, шулай эшли дә җитәкчеләр. Азнакай районында өлкән буын бу яклап тыныч. Аллаһ Тәгаләне онытмагыз, Аллаһ Тәгаләне онытмасагыз, бөтен җирегез бөтен булыр. Сәламәтлегегез дә булыр, ризыгыгыз да киң булыр, гомерегез дә озын булыр. Иш абыем сугышта үлде. Әле шуларның да гомерен Аллаһ Тәгалә миңа калдырды микән дип уйлап утырам. 8 баладан мен бер үзем калдым хәзер. Инде гасыр яшьтәше Хәдичә Сәләхетдин кызы Шәйдуллинаның язмыш йомгагын сөтик. Менә 18 яшымда мен Сарман районы Карамалы авылында туып үстем. Баланы Тымтык районы Баланы бүләк дигән авылдан мине иш ат белән 4 ир кеше клубтан чакырып чыгарып мине урлап алып киттеләр. Анда барып төштем, җәтим үскән җегеткә мине урлап алып киттеләр. Аның белән бер җылда бер ай тордык. Менә шушы улы кызым 2 атнарык булып калды. Аны армиягә алып киттеләр. Бер ел хәрби хезмәтеннән соң турыдан-туры сугышка китә. 6 ай дигәндә Хәдичә апаның 3 абыйсы Бөек Ватан сугышында һәлак була. Бетәргә 3 ай кала иренең үлгән хәбәрен ала. Сабые 90 яшьлек иренең әбисе белән ятим калалар алар. Карадым, тәрбияләдем, аның рәхмәтен
дұғасын орап қалдым. Бәлки шуңа да аның тормышында нинди генә авыр вакыт тусса да чыгу юллары табыла. Хәер догада ул. Сыйрымı da bitirmedim, çoraplarımı da bitirmedim, tavuklarım da buldu. İşlerge kirek. Ömür boyu işlerim, işten kişi ölmey. Tertipsiz olmadım. Beni bu sonra ilim Sibir'den kaytıp alıp gitti. 15 yıl bir uzunda Timirzul'da işlep, onda iş ağır. Şunda işlep, ben 120 pensiye bilen 50 yaşımdan pensiyaya gittim. 5 balamı üstlerdim, kışı tutup, orada kışı kiygenle gittim, kışı aşağıdan aşattım. Bunda kaçsam, İncinirler İnstitutu bitirgen 120 akla işliyor. Özüm işlerim kubrak, simyanı ben özüm alıp verdim. Ben temaki tartmadım, oraya içmedim. Ben ömrü işledim. 5 varanı üstürüp yengil değil. Emek olup abortasam yok ya soğuş bitkeç. Kışı kirek ilde kışı bitken. Eğer abortasam uzuturma. Birincisi Allah Teala bergen ömür. İkincisi özüne niçin tutasın. Aşağıda da ölüşü var. Ниче китеп аша? Bilip aşağı kirek. Nık şeyinep. Bizge etiyim ürettik. Kızım. Bütünü bizge mi? 8 bala üsttük. Nıgıtıp şeyinep aşağı. Aşkanarıgın bir kaşında oğurtmastıydı. Birinin nesilde aşkanlarına oğurtup ısrar etken kişi yok. Şimdi ulu kızım 80'de tutardım da 14'ünde. Ulu kızım 80 yaş tutardı. Şulay ettirip birge isen soğumuna kortaydık. Yani bizge büyük zor rahmet. Şimdi mine bunday günü de kurgeç biz büyük kuanışıp isen soğuk olup durabız şimdi. Kileşekte de her bir tuğan tumaşalarıga yani bizge Kupma Huday Teala bergendir. Şunu ezme kupma selametlik bilen oya üstünde yürüp şulay ettirip dünyanı boşkarıp çıkarga gerek. У нас очень большая дружная многодетная семья. Мы все между собой дружим, внимательно относимся друг к другу. Так что, дай Бог, чтобы в каждой семье было так. Вот все, что есть хорошие качества, все есть у моей бабушки. Она хорошая, она добрая, она веселая. Она нас всех любит. Нас много, она одна. И она нас всех любит одинаково. Әйбәт кенә яшәргә язсын, сәламәтлеге булсын. Без инде тырышабыз, тырмашабыз. Мин аңа әйтмим, мин сине карамыйм. Мин аңа әйтәм, мин сиңа ярдәм итәм яшәргә. Ул бик шаян, бик азартны кеше инде. Без бергә ул яшакта бергә хоккей карадык. Ул хәзер дә хоккейны карады. Акбарс өчен үлә инде. Биатлон карап, теге мылтыкларын кырыга. Аннан соң безне бик яратып үстерде. Барыбыз да бик рәхмәтле аңа. Алар әти белән бергә безне үстерделәр, укыттылар, белем бирделәр, ярдәм иттеләр. Бүген безгә бәхетле көн. Бөтенебез дә җыелдык, бөтен балалар, оныклар. 95 яшына кадәр үз йортында бакчаларын карап бер үзе яшәде. Хәзер Сәлимә кызында. Улы Казанда, бер кызы Воркутада, калганнары Азнакайда яшиләр. Балаларын гына түгел, бөтен туганнарын барлап яши ул безнең ак әбиебез Хәдичә Шәйдуллина. İki bölüm kundu var. Yartı tege benim, yartı benim. Ağaçıyla yartımda. Әйе, бөтен балалары, оныклары, онык балалары җыелса, аларның саны 50гә тула. Хәдичә апага 100, иң олы кызына 80, иң беренче оныгына 60 яшь. Гаҗәп тә, матур да, үрнәк тә. Tilekni үзең өчен теләргә түгел. Bütün il бәхетле булсын. Il тыныч булсын, шуннан башларга кирәк. Il көн тыныч булсын, сугышлар булмасын. Без күргән сугыш ачларын кешегә эләкмәсен. Амин.
Әниләрен яратып җыелган балаларның күзләрендә менә шундый бәхетле яшьләр генә булсын. Ләйсәнә Сыдырдинова, Татарлар, Азнакай. Һәр милләт үзенең шәхесләре белән данлыклы. Оренбургта да андый бөек шәхесләр юк түгел. 20нче гасырда Оренбург төбәге татар мәдәнияте үзәкләренең берсе булган. Бертуган Хөсәйиновлар, Рәмиевлар, Риза Фәхретдин, Фатих Кәрими, Муса Җәлил, соңрак Мәдинә Рәхимкулова, Әминә Моради, Рәшид Искәндәров. Тирән эз калдырган шәхесләр. Туган як тарихын өйрәнү минем туган ягым бәйгесенең төп максаты. Шушы исемдәге конкурсның йомгаклау этабы Оренбургның Хөсәйин Ямашев исемендәге китапханәсендә узды. Муса Җәлил безнең китапханәнең укучысы булган. Өлкәнең Әсәкәй, Беляевка, Матвеевка, Сакмар, Шарлык районнарыннан һәм Оренбургдан килгән укучы балалар үзләренең иҗат эшләрен тәкъдим иттеләр. Бәйге 3 номинациядә узды. Дини кануннар нигезендә милли тәрбия, авылым каһарманнары, туган ягымның гырыф-гадәтләре. Конкурсның оештыручысы өлкә мөхтәрияте һәм Хөсәйин Ямашев исемендәге китапхана дип игълан ителсә дә, аның төп сәбәпчесе Әнвәр Рәшид улы Искәндәров булды. Әтисе туган як тарихын өйрәнүче, күп китаплар авторы Рәшид Искәндәровка багышланган бу конкурс. Күбесенчә бик кызыклы эшләр килде. Шуңа күрә ул эшләргә карата без инде бүген жюри белән оценка биреп, проектны быел ябып, 2нче елда дәвам итәргә теләк бик зур. Алла берсә, булыр дип уйлыйм. Рәшид Искәндәровның Оренбург татарлары исемле китабына 60тан артык татар авылларының тарихы кергән. Салаларның тарихын өйрәнүдә мәктәп музее җитәкчеләре ярдәм итә. Рәшид абый Искәндәровны үзем дә беләдем. Китап Татар Оренбуржье дигән китапны эшләгәндә безгә бергә ярдәм иттек. Шуның белән бәхетле, кстати, менә инде куанабыз. Безнең авылыбызда кирип калды историягә аның аркасында. Рәшид Искәндәров үз туган авылы Үрге Шебенле китабы авторы да. Бүгенге көндә әлеге басма ярдәмендә авылдашлар үз шәҗәрәсен төзә икән. Моны ачыклау өчен Альбина Маннанова авылдашлары арасында сорау үткәрә. Мин үземнең авылдашларымдан сорадым. Шул китаплар аларга ярдәм иттеме? Үзенең әби-бабаларын турында белергә. Нәрсә дип җавап кайтарды? Ул 80% авылдашларымнан әйтте, ярдәм итте дип. Каргалы авылында яшәгән 19нчы гасыр шагыйре Ибатулла Салиховның тормышын яктырткан Әхмәтова Идалия тәкъдим иткән эш саф татар телендә язылган бик аз эшләрнең берсе булды. Кабере безнең татар Каргалы авылында фотосурәт буенча эзләдек. Анысы кыен булды эзләве, чөнки анда гарәпчә язылган. Но без таптык аны. Чиреп алдык. Шарлык районы Сарманай авылы риваятләре үз авылларында мәчет төзүче иганәчеләр гаиләсе Рашидовларга багышланган эшләр берәүне дә битараф калдырмады. Безнең Сарманай авылыбызда яшәгән Гәрәй бабай. Ул ошык вакытларында хәер сораган, аңарда булган 10 бала. И безнең авылдашларыбыз аңа ярдәм иткәннәр. Ә хәзер Гәрәй бабайның оныгы Илмар Рашидов безгә мәчет матур салган. Бөек Ватан сугышы гаилә тарихында Советлар Союзы геройлары Әкрәм Шамкаев, Яхфар Әхмәтшинның тормыш юллары зур кызыксыну уятты. Бәйгедә Әсәкәй урта мәктәбенең укучысы Валишина Алсуның эше иң яхшы дип танылды. Ул үзенең данлыклы авылдашы, Россия Федерациясының от казанган мәдәният хезмәткәре Зәйтүнә Валишинның иҗаты һәм тормыш юлын яктырткан тирән эчтәлекле язмасы белән җиңү яулады. Зәйтүнә апа, безнең татар телен балаларга да өйрәтәсе килә. Безнең балалар татар телен дә, татарның историясын да. Алсу Валишинага бүләк итеп, Казанга сәяхәткә 2 кешелек юлнама тапшырылды. Беркем дә бүләксез калмады. Укучылар өлкә мөхтәриятенең рәхмәт хаты һәм тарихчы Рәшид Искәндәровның Оренбург татарлары исемле китабы белән бүләкләнде. Туган як тарихын өйрәнүче, күп китаплар авторы Рәшид Искәндәровка багышланган бу конкурс Искәндәров укуларына әйләнеп, киләчәкле булыр дигән өмет бар. Оренбургдан Фируза Абсалямова, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның 2нче өлешендә. Татар моңа Түбән Камада.
Тапшыруыбыз ахырында ТССРга 100 ел сәхифәсе. Дөнья күләм уздырылучы татар моңа яшь башкаручылар телевизион конкурсы быел 11-нче тапкыр оештырыла. Халкыбызның сәнгать җәүһәрләрен югары осталыкта халыкка җиткерә алучылар өчен чын көрәш мәйданы булган бәйгенең сайлап алу турлары бара. Шулман Аръягы районнарыныкы шушы көннәрдә Түбән Камада узды. Конкурста кемнәр катнаша, алар үзләрен нинди юнәлештә күрсәтергә җыена? Бу хакта киләсе видео язмада. Катнашучылар чыгыш алдыннан үз номерларын тагын бер кабатлый. Сайлап алу турына төрле төбәкләрдән килгәннәр. Тукай районыннан, Мәләкәс авылыннан эшлим күрше авылда инде безнең мәдәният сараенда. Бик дулкынланам. Бүтән катнашучыларга уңышлар телим. Татарстан президенты карары нигезендә быелдан бәйге мәшһүр җырчыбыз Илһам Шакиров исемен йөртә. Анда 4 юнәлештә халык җырлары, эстрада, академик башкару һәм музыка уен коралларында үз осталыгын күрсәтергә була. Баянда гармунда татар көйләрен өздереп уйнаучы Виталий Анисимов музыка белән 6 яшеннән шөгыльләнә, ә гармунга әтисе ярдәме белән үзлегеннән өйрәнә. Гармунның менә минем уен буенча тавышы матуррак, шундай ничек әйтим, күңелгә якынрак дип әйтим шулай. Чиста авылларча тавыш менә. Баянның менә, конечно, аның возможностьлары күбрәк. Баянда күбрәк әйберләр уйнап була, техничныйрак әйберләр. Гармунда менә нәрсә күңелгә якынрак, шундый көйләр уйнарга бик рәхәт. Виталийның гармунда уйнаганын тыңлап торганнан соң берничек тә битараф калып булмый, үзеңнең дә кулыңа уен коралы алып, уйныйсы килә башлый. Бәйгегә килүчеләрнең күбесе эстрада юнәлешендә вокал башкаручылар. Хөкемдарларны татар җырының заманча синтезлаша баруы борчый. Татар моңы бәйгесендә 3 ноталы андый җырларга урын юк әлбәттә, ә менә талантлы яшьләр өчен кызыклы яңалыклар бар. Бу безнең әлбәттә милли киләчәгебез, безнең байлыгыбыз, булар яшьләр. Аннан соң тагын бер яңалык бар, зур яңалык. Мәдәният министрлыгы тарафыннан 5 грант каралган быел. Бу әле беренче генә тапкыр 11 елда. Супер тавышлы, супер башкаручыларга шундый талантлары булган. Ул инструменталь башкаручы, ул вокал башкаручы, вокал безнең академ вокал, эстрада вокал һәм халык җырлау. Быел безнең инструменталь һәм вокал ансамбльләр юк. 4 номинация гына калды конкурста. Менә шулар арасында нинди булса бер супер талантлы башкаручы күренә икән, алар шушы грант буенча белем алачаклар, монысы мәдәният министрлыгы түләячәк. Түбән Камада узган сайлап алу бәйгесендә 60-тан артык катнашучы тыңланды. Шуларның 20-дән артыгы алга таба уза. Икенче тур Казанда апрель ортасында булачак. Илшат Аюпов, Түбән Кама, татарлар. Хәзер сезнең игътибарыгызга ТССРга 100 ел сәхифәсен тәкъдим итәрбез. Бүген ТССРның 50 еллыгына багышланып төшерелгән Советский Татарстан фильмын әзерләүче режиссер, сценарий авторлары белән таныштырырбыз. Билгеле фильмның 2нче сериясеннән үзекләр дә бирербез. Хатирәләрне барлауны дәвам иттерик. Сүз Рөстәм Нәбиуллинга. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз.
хәтерләрне барлыйм. Совет Татарстаны фильмының 2 сериясын Итмас Үтәгәнов әзерләде. Берсендә сценарий авторы, тәҗрибәле журналист, 1953 елдан Татарстан радиосында эшләгән. Телевидение студиясы ачылгач, иҗтимагый сәяси тапшырулар редакциясының баш мөхәррире булган Итфал Ихсанов. Оператор Илдар Юмакулов иде. Икенчесендә Итмас Үтәгәнов сценарий авторы да, режиссеры да иде. Ә инде оператор итеп ул вакытта Искәндәр Шәмстинов эшләде. Тавыш режиссеры Мансур Сабиров менә 2 серияда гына түгел, Совет Татарстаны фильмнарының барысында да тавыш режиссеры булып эшләде. Һәм әйтергә кирәк, уңышлы эшләде. Ә хәзер фильмга күчик. Бийек Октябрь татар халкының мәдәни хәзинәсенә, иҗатка юл ача. Әдәбият сәнгать зур үсеш ала. Талантлы язучы, тарихчы, җәмәгать эшлеклесе Галимҗан Ибраһимовның «Безнең көннәр», «Тирән тамырлар» романнары, драмалары, повестлары басыла. Большевик язучы Шамил Усмановның иҗаты чәчәк ата. Өлкән буын язучылар Галәскәр Камал, Мәҗит Гафури, Шәриф Камал, Фәтхи Борнаш, Кәрим Тинчурин, шагыйрь Хади Такташ уңышлы эшлиләр. Композиторлар Габаши, Әл-Мөхәммәтов, Виноградовларның республиканың 5 еллыгында яңгыраган беренче татар операсы Санья коллыктан азат ителгән халыкның хезмәткә, иҗатка күтәрелешен күрсәтә. Торгызу чоры тәмамлана. Беренче хезмәт уңышлары зур булмый. Тик алар халыкка илһам, киләчәккә ышану хисләре уяталар. Без үз язмышыбызның хуҗалары, яңа тормыш төзүчеләр. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, рәхмәт сезгә бергә булганыгыз өчен. Тарихны менә шулай бергәләп барлау күңеллерәк бит. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Булганның кадерен белеп, бәрәкәтне югалтмыйча үзегезне саклагыз. Хәтерне саклагыз. Гаҗәеп бай тарихлы, бөек халкыбызның яшәешен күзәтү, аны сезгә җиткерү белән без шиксез горур-быз. Күзәтеп, тәкъдимнәрегезне кертеп торганыгыз өчен, битараф булмаганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.